Чарада катнашучыларны татар мәдәният үзәге берләштерде. Мәскәүләр Казан белән бергә Ибраһим Гази әсәреннән үзек яздылар. Буш арада biz солдатлар Яңа формат кәефне төшермәде. Акциядә төрле яшьтәге кешеләр катнашты. Мен бик каршы торам, качан татар кешеләр үз саф телләрендә сөйләмиләр. Шуңа күрә мин бик яратам шундый мероприятиялар, яратам диктантлар язарга. Чара бәйрәм рухында узды. Катнашучыларның берсе бизәкле баш киемнәре алып килгән. Өлкәннәр күңеленә бигрәк тә хуш килде алар. Шул исәптән Рәйсә Кабировага да. Менә 8нче класста без менә инде контрольный диктант язган идек. Менә шуннан бирле бу беренче диктантым минем. Үземне тикшерәсем килгән иде. Акциядә башкала кунаклары да катнашты. Жамал хәзрәт Владивостоктан командировкага килгән. Эше тыгыз булса да, диктант язарга вакыт тапкан. Без гаиләдә татарча сөйләшәбез, балаларыбыз татарча белә, сөйли. Ничек әйтәләр, гаиләдә татар теле булса, тормышта да татар теле булыр. Монда килгән һәр кешенең үз максаты. Кемдер белемен тикшерә, икенче берәүләрне татар телендә аралашу сагындырган, әмма бөтенесен бер әйбер берләштерә. Татар теленә булган зур мәхәббәт хисе.